Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юлларның начарлыгы. Кылшарип авылы халкы җимерелгән юлларга зарлана. Тротуарлар бик кирәк, конечно, белмим монда ничек ясарга. Ясарга урын бар инде, ясасалар. Бик яхшы булыр. Фикер алышу. Азнакайга эшмәкәрлекне үстерү мәсьәләләре буенча хакимият һәм иҗтимагый оешмалар вәкилләре килде. Аларны бик нык кызыксындырган менә БРИКС-ка хәтле чыгарылган Питсун оешмасы шулай ук. Тоткан уразалар кабул булсын. Калабызда зур ифтар мәҗлесе оештырылды. Быел аз гына яңалык керттек. Без үзебезнең казиятка керә торган мөхтәсибләрне генә түгел, бәлки мәсәлән аларның әйтик инде районнарының хуҗаларын да, главаларын да чакырдык. Еллык декларация кампаниясының иң кызу чагы. Гражданнар 2024 елда алынган керемнәр турында хисап тотарга тиеш. Салым хезмәте хезмәткәрләре салым декларациясен 30 апрельдән дә соңга калмыйча тапшырырга кирәклеген искә төшерә. Декларация кампаниясе кысаларында гражданнарның айрым категорияләренә узган елда алынган керемнәр турында 3 НДФЛ формасы буенча салым декларациясен тапшырырга кирәк. Ел сайын татарстанлыларның 95%-тан артыгы 3 НДФЛ декларациясен салым органына визит ясамыйча шәхси кабинет аша онлайн тутыруны истен күрә. Декларацияне тутырып җибәрү өчен сайттагы керемнәр һәм тотып калулар яисә мөрәҗәгатьләр каталогы бүлекләреннән файдаланырга кирәк. Напомним, что к обязательному Исегезгә төшерәбез, мәҗбүри декларациягә мөлкәтне сатудан, арендалаудан һәм бүләк итүдән алынган Россия Федерациясеннән читтәге чыганаклардан отышлар һәм башка керемнәр керә. 3 НДФЛ декларациясен үзегезнең яшәү урыны буенча салым органына 1 гыйнвардан 30 апрельгә кадәр тапшырырга кирәк. по месту своего учета в период с 1 января по 30 апреля включительно. Моннан тыш салым түләгән россиялеләр 13% салымны кире кайтару өчен соңгы 3 елга декларация тапшыра ала. Стандарт, социаль, инвестиция, милек һәм һөнәри салым ташламалары билгеләнгән. Мәсәлән, автомәктәптә уку, физкультура сәламәтләндерү хезмәтләре, җир сатып алу. Әлеге исемлек зур һәм барысы да салым сайтында язылган. Анда барлык кирәкле документлар исемлеге дә бар. Узган елдан алып социаль салым ташламаларына лимит 120 мең сумнан 150 мең сумга кадәр артты. Әлеге файдалы процедураны коллегабыз Алсу Нуриева дауза. Чек һәм белешмәләрне барлап, ул 13% салымны кире кайтару өчен инде гариза җибәргән. Узган елдан бу процедура гадиләштерелде. Хәзер шамнарны раслый торган белешмә дә җитә. Мин балаларның тешләрен дәвалаган өчен һәм йорт сатып алдан 13%-ны кайтарырга гариза яздым. Процедура 15-20 минут вакытны алды. Һәр чыгымнарның үз төренә үзенең белешмәсе бар. Закон буенча тикшерү 3 айга кадәр дәвам итә ала. Аннары 1 ай эчендә сумма кире кайтарылырга тиеш. Карлы, бызлы, яңгырлы кыш айларыннан соң юллар бызылып, ару гына чокырлар барлыкка килгән. Шушы проблема белән безгә Кылшарип авылы халкы мөрәҗәгать итте. Авылның үзәк урамнарында кыштан соң асфальт җимерелгән, яңа районындагы юлы гомумән таш белән дә капланмаган. Кылшариптә Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты. Узган кышның һава торышы бер суык, бер җылы булып гел алмашынып торды. Асфальт катламы өчен бу исә начар күренеш. Көндез боз һәм кар эрегәндә су ярыкларга керә, төнлә туңып асфальтны эчтән җимерә. Шуңа күрә хәзер юлларның тиешле булмаган торышы күп кенә шәһәр һәм авыл халкы өчен актуаль. Күргәнебезчә, юлдагы зур чокырларны Кылшарип авылында авылга кергәндә үк очратырга мөмкин. Алар үзәк урам буйлап дәвам итә. Безнең төшерү төркеменә шушы авылда яшәүче 2 әни каршы очрады. Алар тротуарларның булмавы аркасында көн саен очрый торган кыенлыклар турында сөйләделәр. Жайсыз безнең балалар, минем зурраклар да бар әле. Алар мәктәпкә йөриләр, мәктәпкә йөргәндә тоже мин үзем куркам озатырга аларны мәктәпкә через дорогу проходить только. Особо йөрергә дә түгел, тиз-тиз генә булай перебегаем дорожку. Как раз шундый вакыт этот машина йөри торган. Тротуарлар бик кирәк, конечно, белмим монда ничек ясарга. Ясарга урын бар инде, ясасалар. Бик яхшы булыр.
Әлеге сазлы юл күп балалы гаиләләргә төзелеш өчен бирелгән участоклар районына алып бара. Машина зуррак һәм тулы тәгәрмәчле булса, өйләренә кайтып җитеп була. Юк икән, саз изеп җәяү кайтырга туры килә икән. Бу юл таш белән дә капланмаган. Наша большая боль – это дороги. Бу безнең зур шишелмәгән мәсьәлә инде. Авыл буйлап юллар начар, аерым алганда бу юл күп балалы гаиләләргә китерә. Юллар безнең заманда бик кирәкле бит. Авылда бакча, мәктәп булганлыктан тротуарлар да булсын иде. Так как в селе есть садик, точнее школа, хотелось бы еще, наверное, тротуары. Кичәгедән Кошариптә ямау ремонты белән шөгыльләнүче белгечләр бригадасы эшли. Авыл җирлеге башлыгы Альберт Хәшәфетдинов әйтүенчә, юлларны ремонтлау буенча чаралар бу көнгә алдан планлаштырылган булган. Ямау ремонты 20 мартка алдан планлаштырылган иде. Бүген бригада үз эшен башлады. Бу безнең кышкы сезоннан соң эшләнелә торган еллык эш. Шулай ук быел новая яңа урамында таш салу эшләре планлаштырылган. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, үз-үзеңә салым салу программасында безнең авыл халкы пассив катнаша. Шуңа күрә авылны төзекләндерү мәсьәләләрен хәл итү өчен кулланылачак акчалар аз. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Ознакойда Татарстан Республикасы рәисе каршындагы эшкуарлар хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкилнең иҗтимагый кабул итү бүлмәсе җитәкчесе Евгений Безротнов һәм иҗтимагый процедуралар үзәге проектлар җитәкчесе Дина Исхакова булды. Алар сәнәгать паркларын карап, эшмәкәрләр белән аралаштылар. Бу көнне районга эшлекле визит белән Татарстан Республикасы икътисад министрының беренче урынбасары Олег Пелевин да килде. Мондый очрашулар Татарстан Республикасының барлык районнарында һәр ай сайын уза. Юридик ярдәм күрсәтү, эшкуарлык эшчәнлегендә ярдәм күрсәтү өчен, эшчәнлек хакында сораштыру өчен чыгабыз. Эшмәкәрлек эшчәнлегенә бәйле рәвештә нинди проблемалар барлыгын ачыклыйбыз ди иҗтимагый кабул итү бүлмәсе җитәкчесе Евгений Безроднов. Сегодня мы посетили ваш район, посетили промпарк. Бүген без районда сәнәгать паркында булдык. Сәнәгать паркы резидентлары белән таныштык. Аңлавымча, бу сәнәгать паркы резидентлары һәм эшмәкәрләр буенча әллә ни проблемалар юк. Барлык заказлар үз вакытында әзерләнә. Поступают, изготавливаются вовремя. Кунаклар районның эшкуарлар советы рәисе Әнвәр Җиһангиров затуында Азнакай сәнәгать паркы резидентлары белән таныштылар. Фривей автотранспорт предприятиесе базасында эшмәкәрләр катнашында киңәшмә үткәрделәр. 5 промпарк бар. Менә берсе Ознакай дигәндә, андагы эшмәкәрләр белән таныштылар. Аларны бик нык кызыксындырган, менә БРИКС-ка хәтле чыгалган Питсун оешмасы шулай ук. Инде промпарклар дип хәзер без барачакбыз әле завод спецмашка. Эшмәкәрләрнең нинди сораулары бар, алар барысына да җавап бирергә телиләр. Бу көнне Татарстан Республикасы икътисад министрының беренче урынбасары Олег Пелевин шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә кече һәм урта эшмәкәрлек вәкилләре белән очрашты. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Ул җирлегебездә эшләп килүче сәнәгать паркларын билгеләп, бүген аларның тагын да арта баруын искәртте. Кече һәм урта эшмәкәрләргә финанс ресурсларына, шул исәптән ташламалы финанслауга юл ачу, бу өлкәне популярлаштыру, бизнес алып бару шартларын яхшырту, кече һәм урта эшмәкәрлекне тормышчан итү юнәлешендә күп эшләр башкарыла. Әлеге күрешүнең максаты да шуңа юнәлтелгән. Икътисад министрлыгы делегациясе составында территориаль үсеш идарәсе башлыгы Марат Гайнуллин, Татарстан Республикасы эшкуарлыкка ярдәм фонды генераль директоры Айдар Сәлихов та катнашты. Җирлегебез эшкуарлары үзләре өчен файдалы мәгълүматлар алып, кызыксындырган сорауларына җаваплар да алдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Изге Рамазан ае дәвам итә. Мөселманнар таң беленгәннән башлап кояш батканчы уразалар тотып, җәмәгать белән ифтарлар кылалар. Әлмәт районы мөхтәсибәте быелда тантаналы зур ифтар мәҗлесе оештырды. Чарада безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. Тантаналы ифтар мәҗлесендә Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Азат Кадыров, Татнефть компаниясе, Әлмәт, Ознакай, Ширмешән муниципаль районы хакимияте вәкилләре, республикабызның Көньяк Көнчыгыш районнары мөхтәсибләре, Әлмәт районы имамнары, мөәзиннәре һәм актив мәхәллә халкы катнашты. Чараны Әлмәт районы мөхтәсибәте оештырды. Ифтарыбыз беренче тапкыр шундый рәвештә, чөнки беренчедән мәчетебез төзелеп бетте, Аллага шөкер. Менә без тилават өлешендә сезнең белән монда биредә һәм авыл халкы имамнары дип әйтелгән шәһәр имамнары һәм алай гына түгел, быел аз гына яңалык керттек. Без үзебезнең казиятка керә торган мөхтәсибләрне генә түгел, бәлки мәсәлән аларның әйтик инде районнарының хуҗаларын да, главаларын да чакырдык.
Чараны ачып Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Озат Кадыров республикабыз рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменнән мөселманнарны изге ай белән тәбрикләде. Ул Татнефть компаниясе җитәкчелегенә үзәк мәчетне төзекләндергән өчен рәхмәтләрен әйтте. Шулай ук мөхтәсибәткә һәр даим ярдәм иткән шәһәр оешмалары җитәкчеләренә дә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сезнең безнең бөтенебезнең хезмәте белән Татарстаныбыз үсә, Россиябыз ныгая, киләчәктә дә шулай вакытларда насыйбыз бергә булып, киләчәк бу Рамазаннарны Алла берсе төгәлләп, киләсе Рамазаннарны каршы алып, матур итеп, бергәләп, сау-сәламәт булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, күрешеп, сөйләшеп, аралашып, күрергә насыйп итсен. Чарада чыгыш ясаучылар Рамазан аеның мөселманнарны берләштереп, нәфесне тәрбияләп, җаннарны, тәннәрне һәм уйларны чистартырга мөмкинлек бирүен ассызыкладылар. Ифтар мултабыннар артында дәвам итте. Ахырда барча катнашучы илебез, республикабыз иминлеге өчен дуга кылды. Чарадан тулырак репортажны 28 март 19 сәгать 40 минутта чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Асох Мәнҗанова, Энҗи Хәсәншина, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәтил компаниясе. Я Аллах, син безләргә дугаларыбызга җавап бирүче, Я Аллах, син шөкерләр һәм мактаулар булсын, син безләрне Рамазан айларында яшәтәсең. Иртәгә Нәүрүз бәйрәме бу көн белән төн тигезләшкән көн. Шулайдан Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә Нәүрүз гүзәлен сайлап алдылар. Быелгы бәйгедә 5 гүзәл зат көч сынашты. Алар барысы да шәһәр мәктәпләреннән 9-нчы, 10-нчы, 11-нчы сыйныф укучылары. Айгөл Шәрәфиева дәвам итә. Тырышкан табар ташка кадак кыгар. Сәхнәгә чыккан кызлар турында шулай дип әйтеп була. Бәйгегә ныклап әзерләнгәннәр. Җыр биюгә өйрәнеп, татар халык ашларын да пешереп алып килгәннәр. Бу бәйгенең төп өлеше булып тора. 16-нчы мәктәп укучысы Илзирә Ахметова конкурска кыстыбый пешереп килгән. Башта без әзерлибез кыстыбының өчен бәрәңге буламагы. Шул пешергәндә суганы кыздырабыз, майсыз. Шул вакытында да комырны әзерлибез. Башта йомырканы су белән бутыйбыз. Әзгенә төс салабыз, аннары онны салып бөтенләй бутыйбыз инде. Аннары соң шул комырны бәләкәй кисәкләргә 75 граммлы бүләбез. Аннары соң шул комырны кызган табада бер яклап, аннары икенче яклап киптерәбез. Мин уйлыйм, жюрига минем кыстыбым бик ошаячак. Ул бик тәмле. Үзем пешердем, шуңа күрә. Нәүрүз гүзәле бәйгесе ел сайын уздырыла. Ул Мәгариф идарәсе һәм мәдәният бүлеге белән бергә оештырыла. Анда мәктәп укучылары көч сынаша. Бәйгегә килгән гүзәлләр чыгышларын таныш булыйк дигән кереш өлешеннән башлады. Барысы да җиңү өчен көрәшә. Бәлеш пешереп килдем. Укытучылар ярдәм итте, әни ярдәм итте инде, әбиләр, бабайлар барысы да ярдәм итте. Конкурсантлар яз рухын ачып бирә торган матур киемнәрдә киде. Шуның белән Нәүрүз бәйрәме якынлашуын ачып салдылар. Кызлар үзешчән сәнгатькә булган осталыклары белән сәхнә тотты. Аларның чыгышын ир-егетләрдән генә торган жюри бәяләде. Яз алихасы әлбәттә беренчедән ул шикемле булырга тиеш. Милли кыяфәттә булырга тиеш. Аның сөйләшүе, үз-үзен тотышы, аның һөнәрләргә сәләте, өй эшләренә, гомумән матурлык сәчеп торырга тиеш, йортның җылысын саклый белә торган кызлар, ханымнар киләчәктә үсеп чыгарга тиеш. Бәйгедә җиңелүчеләр юк. Кызларның һәммәсе дә бу көнне бүләк иясе булды. Аларга иң милли кыз, иң чибәр кыз, иң уңган кыз исемнәре бирелде. Нәүрүз гүзәле исеменә Мустафа Инҗәл исемендәге лицей-интернат укучысы Азалия Романова лаек булды. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәтил компаниясе. Әлмәт спортчысы бөтен Россия сайлап алу ярышларында алтын медаль яулады. 9-15 март көннәрендә Тольятти шәһәрендә СССРның спорт мастерлары Владимир һәм Игорь Герасимовлар истәлегенә багышланган Спартак призларына бокс буенча Россия беренчелеге узды. Татнефть спорт комплексында тәрбияләнүче Вячеслав Красильников 17-18 яшьлек яшүсмерләр арасында җиңү яулады. Яхшы нәтиҗә серләрен һәм ярышлардан алган тәэсирләрен безнең төшерү төркемендә белеп кайтты. Татнефтьнең спорт комплексында тәрбияләнүче 25-нче мәктәп укучысы Вячеслав Красильников яшь буынны рухландырып, ярышта искиткеч нәтиҗәләр күрсәтә. Ул Россиянең 32 төбәгеннән 180 иң көчле боксчыны узып китә ала. Әлеге җиңү нәтиҗәсендә спортчы бокс буенча спорт мастеры нормативын үтеп һәм Россия беренчелегенә юллама ата.
Первый бой был с парнем из Кемерово. Бірінші ұшырашу Кемерово егеті білән болды. Ол бірінші раундта ук тәмамланды. Аннары мен ярым финалда Мәскәү шәһәре вәкиле белән очраштым. Көрәшебез көчле узды, ләкин мин барыбер җиңдем. Финалдагы Саратов боксчысы белән очрашу иң авыр иде минем өчен. Беребез дә бирешмәде. Рингтан мин җиңүче булып төштем. Я встретился с боксером из Саратова. Ярышларда 2 махсус приз тапшырыла. Җиңүгә омтылыш өчен бүләгенә шулай ук якташыбыз Вячеслав Красильников лаек була. 5 ел ярым элек әтисе аны бокска алып килгәндә физик яктан көчсез булганын искә төшерә спортчы. Ә хәзер ул ныгый, яхшы күнекмәләр ала һәм зур уңышка ирешә. Я замечаю, как я развиваюсь физически, морально, также расту в эмоциональном плане. Мне сильно нравится чувство конкуренции и победа, это приятно. Яхшы нәтиҗәләргә ирешү өчен зур теләк, максатчанлык һәм якыннарның сине хуплауы кирәк дип бүлешә спортчы. Татнефть спорт комплексында бокс белән шөгыльләнү өчен Татарстанда иң яхшы шартлар булуын билгеләп үтә. Дүшәмбедән җомгага кадәр тренировкалар һәм ярышларга барулар бушлай. Бокс буенча халыкара класслы спорт мастеры тренер Владимир Адушко билгеләп үткәнчә, бокс белән шөгыльләнә башлау өчен оптималь вакыт 10-11 яшь. Дети бывают разные, бывают... Балалар төрле була. Кайберләре инде 8 яшендә үк спортта нәрсә эшләргә һәм үзеңне ничек тотарга кирәк икәнен белә. Минемчә, бокс белән шөгыльләнә башлау өчен оптималь вакыт 10-11 яшь. Рәсми ярышлар 12 яшьтән башлана. Баланың әзерлеге ул тренировкаларга килгәч күренә инде. Это становится видно, когда на тренировку придет, и уже видно становится. Хәзер Вячеслав Красильников апрель азагында Чехов шәһәрендә узачак юниорлар арасында бокс буенча Россия беренчелегенә әзерләнә. Татарстаннан бары тик 2 спортчы гына әлеге ярышка юллама алган. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Лучальмәт телекомпаниясе. Biz büyük җиңүгә китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 45 елның 21 марты 1369 сугыш көне. Бу көнне 3 Украина фронты гаскәрләре Германия СССРның 6 танк армиясының флангларын камап ала һәм аңа шактый зур югалтулар китерә. Безнең авыр бомбалаучылар Венгриядәге Веспрем тимер юл чатын җибрәләр. Бомбалау нәтиҗәсендә территориядә шартлаулар белән бергә янгыннар чыга. Безнең авиация дошман гаскәрләренә, хәрби объектларына һәм крапларына бомбалый. Барлык фронтларда немецларның 89 танкы һәм үзйөрешле орудиясе бәреп төшерелә һәм юк ителә. Һава сугышларында һәм зенит артиллериясе уты белән дошманның 51 самолеты бәреп төшерелә. Җиңүгә 49 көн калып бара. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне кысаларында 22 март иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр барлык теләүчеләр Совет урамы 156 адресы буенча бушлай флюорографик тикшерү уза. Үзегез белән тиешле документ алу сорала. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.